Батыр йөрәкле татарлар. Башкортстанның Гафури районы Ялгыз Кайын авылыннан бер юлы 2 милләттәшебез Советлар Союзы герое исеменә лаек булган. Алар Бөек Ватан сугышында үзләрен батырларча күрсәткән Зәйнетдин Әхмәтҗанов һәм Закир Әсфәндияров. Быел батырларның туган авылларында бюстларын ачу тантанасы узды. Якташлары белән шиксез горур булган Ялгыз Кайынлылар белән хәбәрчебез Миләүшә Латыпова танышты. Ялгыз Кайын Гафури районында иң зур татар авылларының берсе санала. Бераз моңсу төсмергә ия булган исем җисеменә туры килә дип әйтеп булмый, чөнки биредә һәрвакыт тормыш кайный. Һәр буын вәкилләре авыл тарихында үзенең тирән изен калдыра. Башкортстанда иң зур татар авылларының берсе Ялгыз Кайын. Биредә 1000-нән артык кеше яшәү мәгълүм. Халыкта аны геройлар авылы дип тә йөртәләр. Бөек Ватан сугышында зур батырлыклар күрсәткән Закир Әсфәндияров һәм Зәйнетдин Әхмәтҗановның туып үскән җире. 4 ел эчендә 855 кешедән ашып киткән. Шуларның 334 генә әйләнеп кайткан. Ел сайын клуб мәйданында җиңү көненә багышланган бәйрәм оештырыла. Әлеге чара турында, әлбәттә, авылны данлаучы каһарманнар. Быел 2 геройның рәсми рәвештә бюстлары ачылды. 2 геройга 2 бюст дип куйдык инде. Район акча выделяйты. Аңарсы без бюстны куйган үзебезнең авылдаш художник бар. Мурат Исмагамбетов. Ул үз кулы белән эшләп куйган авыл халкы адрак шул материаллык акча җыеп. Ул бюстларны реставрировать итеп мәктәпкә куябыз. Ә булары законно уже матур дип торалар инде. Милләттәшебез Закир Әсфәндияров тумышы белән күрше Үтәк авылыннан булса да, 3 яшендә әнисе белән Ялгыз Кайынга күчеп килә. Бөек Ватан сугышында артиллерист Әсфәндияров Украинаны азат иткәндә зур батырлыклар күрсәтә. Моның өчен ул 1944 елда Советлар Союзы герое исемен ала. Закир Әсфәндияров турында истәлекләре белән аның сыйныфташы Идрис Вәлишин бүлешә. Берничә яшькә әйттем, инде бәлә кирәк булгач, иң артка партизан торды үзе булып. Чөнки алтыгы Авылның икенче герое Зәйнетдин Әхмәтҗанов сугыш яланында сапер булып Львов өлкәсендә күрсәткән батырлыклары өчен шулай ук 1944 елда Советлар Союзы герое исеменә лаек була. Туган авылына исән-сау кайтып, озак еллар колхозда эшли. 49 ел элек ветеран исән чагында аның белән язылган аудиоәңгәмә сакланган. Берлиндә булдым, Берлиннән 43 елны әйләнеп кайттым. Сугыштан кайткач колхозда эшләдем. Бер авылдан бер юлы 2 герой чыгу уникаль күренеш. Батырларның якташлары моны үзенчә аңлата. Әхмәтҗанов Зәйнетдин бабай белән башты күрше тордым. Ул сугыштан кайткач бергәләп күрешергә туры килде. Без анда бәләкәй чагы инде, конечно, безгә ул шанкалар ясап бирә торган иде. Шундыйрак бабай Әхмәтҗанов Зәйнетдин бабабыз безнең сугыштан исән кайткан иде инде. Ул балалар белән очрашуларда гел инде үзенең сугышта күргән михнәтләрен, геройлыклары турында бәян итә торган иде. Без анда бәләкәй инде ул бик хәзер төсе онытылган инде күрәдер инде без баксалаш кына үстек. Шәһәрдән мин килдем авылга яшәргә. Мәктәптә миңа герой турысында әйттеләр. 1986 елда авыл мәктәбендә музей ачыла. Биредә Советлар Союзы геройларына багышланган күргәзмәләр, шулай ук башка хәрби операцияләрдә катнашкан Ялгыз Кайынлылар турында мәгълүмат тупланган. Шушы үзебезнең авыл тарихы, музейда булган революция вакытлары, 2 героебыз Әсфәндияров һәм Әхмәтҗанов бабайларны күрсәтеп, афганистлар, чеченецлар белән таныштырып, шушы музейда менә әле җайлап кына үзебезнең эшебезне дәвам итәбез. Авыл халкы геройларын онытмый. Ялгыз Кайынның 2 урамы Әсфәндияров һәм Әхмәтҗанов исемнәрен йөртә. Килгән кунакларны исә авылга керү белән батырлар белән таныштыручы Элмә Такта каршы ала. Башкортстанның Гафури районыннан Миләүшә Латыпова, татарлар.